Эфирда хабарлар программасы исәнмесез сейшәмбе көне яңалыклары белән таныштырабыз. Студияда мин Адилә Бөрханова. Илдәге вәзгыятьтән читтә калмыйча махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм кулы сузучылар районыбызда көннән-көн арта. Шәһәрдә, авыл җирлекләрендә төрле юнәлешләр буенча ярдәм чаралары әзерләнә. Окоп шәмнәре ясыйлар, эчке киемнәр тегәләр, азык-төлек җыелмалары туплана. Зәйнең 9нчы мәктәбендә култык таяклары ясыйлар, пижамалар тегәләр. Хәзер исә укучылар маскировка шелтәре үрә башладылар. Зәйнең 9нчы мәктәбендә укучыларның маскировка шелтәре үрү башлауларына әле бер атна да юк, ә кулларына күз иярми. Физик мөмкинлекләре шикле балалар булсалар да тиз арада үрү техникасын үзләштереп, һәр эшне җиренә җиткереп башкаралар. У кого-то получается, у кого-то кто-то старается. Общими усилиями вместе педагоги также научились плести сеть. И вот мы продолжаем патриотическое воспитание, прививаем детям любовь к родине, а также помогаем нашим защитникам СВО. Укучылар тәнәфестә дә бер генә минутларын юкка сарыф итми, зур тырышлык белән гуманитар ярдәм әзерләүгә үз эшләрен кертәләр. На перемене мы выходим с классом, с другими ребятами, плетем. Для меня это как и удовольствие, и помощь. Әзер булган шелтәрләрне эшенә кирәк ярагын салып төреп тә куялар. Дымлы салфеткалар, оекбаш бияләйләр, эчке киемнәр, бозылмый торган азык-төлегендә укучылар үзләре алып килгән. Алар белән бергә хәрбиләргә сәлам хатлары да юллыйлар. Мәктәп 4 төрле юнәлеш буенча гуманитар ярдәм әзерли. Хәрбиләр өчен култык таяклары, госпиталь караватлары өстенә куелучы кечкенә өстәлләр ясыйлар. Хезмәт дәресләрендә пижамалар тегәләр. Все, работаем, девочки, молодцы. Пижама тегү эшен узган ел башлаганнар, 40-ка якын кием тегеп фронтка озатканнар. Хәзер дә бу эшне дәвам итәләр. В эту работу включаются все девочки с 5 по 9 класс, и мальчики тоже на переменах стараются и сметывать, и учиться шить на машинках, потому что у нас девочек мало в школе, уже привыкли, знают, для чего они делают эту работу. 7-нче сыйныф укучысы Евелинаның әтисе махсус хәрби операциядә, шуңа да бу эшне ул зур җаваплылык белән башкара. Я хочу помочь своему папе. У меня папа ушел на СВО, и я им очень хочу помочь. Укучыларның тырышуларын күреп күңел сөенә, чөнки игелекле гамәлнең барысы да ихлас йөрәктән башкарыла. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Ноябрьнең 3нче якшәмбесе юл һәлакәтендә һәлак булганнарны искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Быел ул 17 ноябрьгә туры килде. Статистик мәгълүматлар буенча агымдагы елда район юлларында 20 авариядә 5 кеше үлгән, 25 яраланган. Зәйнең политехник коллеж студентларына махсуслаштырылган стоянкада экскурсия үткәрделәр. Нетрезвом состоянии водители попались. Юл хәрәкәтенең иң актив катнашучылары әле яңа гына машина йөртү таныклыгы алган яшьләр өчен экскурсия бара. Зей политехник колледж студентларын юл хәрәкәтеннән соң махсус стоянкага урнаштырылган автомобильләр белән баш дәүләт автоинспекциясе башлыгы Рамиль Гарифуллин таныштыра. В преддверии Дня памяти жертв ДТП уже в 3-й раз в рамках единого дня БДД Заинского политехнического колледжа совместно с ОГИБДД и ГБУ БДД проводится экскурсия на специализированную стоянку. Стоянкага авариядән соң китерелгән транспорттан башлап исерек хәлдә идарә иткән юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бозган машина йөртүчеләрнең техникалары да бар. Яшьләр дә әлеге экскурсияның әһәмиятле булуын яшерми, юл йөрү кагыйдәләрен яттан беләләр. Не обгонять, не гонять, на летней резине в гололед не выезжать, лучше подождать, поехать переобуться спокойно. Агымдагы елда Зәй юлларында зыян күрүчеләр белән 20 юл транспорт хәрәкәте булган. Шуның 5-сендә кеше гомере өзелеп, 25 кеше яраланган. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Каршы як полосага чыкма, Зәйдә машина йөртүчеләрне тикшерәләр. Күңелсез хәлләрне кисәтү максатыннан 18 ноябрьдән 27-сенә кадәр Татарстан буенча каршы як полоса профилактик чарасы бара. Юлда аварияләрнең иң еш очрагы ул каршы як хәрәкәт юлына чыгып бәрелешүләр. Ел башыннан районда каршы як полосага чыгып узып киткән 100дән артык машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылган.
Узып киту кагыйдәләрен бузган өчен 5000 сум күләмендә штраф яки 6 айга кадәр транспорт белән идарә итү хокукыннан мәхрүм итү каралган. Икенче тапкыр кагыйдәне бузучылар 1 елга кадәр таныклыксыз калырга мөмкин дип искәртә район автоинспекциясе башлыгы Рамил Гарифуллин. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Зәйдә үзенчәлекле картиналар күргәзмәсе эшли. Ул меценат Мартыновларның «Вакыт һәм хәтер» дип исемләнгән гаилә коллекциясе. Иҗат җимешләре белән Зәйнең туган як тарихын өйрәнү музеенда танышырга мөмкин. Күргәзмә ачылышы турында тулырак киләсе видеоязмада булыр. Җирле рәссамнар рәсем сәнгатен сөючеләр картиналар күргәзмәсе ачылышына җыелды. Туган як тарихын өйрәнү музеенда әлеге күргәзмәне оештыруда хәйрияче Мартыновлар гаиләсе ярдәм итә. 20 елдан артыгалар Зәй музее белән тыгыз элемтәдә эшли. Происходило для нас это всегда очень неожиданно и радостно. Проходит выставка из их коллекции, мы показываем людям, посетителям нашим, проводим экскурсии, и когда выставка завершается, какие-то работы, они объявляют нам, что мы вот так дарим их в фонды музея. Поэтому это очень ценно. 20 ел дәвамында музей фондына картиналар, китаплар, документлар, гамәли сәнгать әсәрләре, көнкүреш әйберләре тапшыралар. Рәссамнарның картиналарын күргәзмәгә куеп, сатып алучыларга тәкъдим итәләр. Шуннан бирле алар музей меценатларына әверелә. 2017 елда Рәйсә Мартынова вафат була. Тормыш иптәше хәйриячелек эшен дәвам иттерә. Бүген дә 300дән артык төрле рәссамнарның эшләрен, шулай ук уникаль сәнгать әсәрләрен Зәйнең туган як тарихын музейна бүләк иттеләр. Очень обидно было, что коллекция лежит как бы мертвым грузом. Хотелось, чтобы она продолжала такую же полноценную жизнь. Больше 300 картин. Ну, плюс там эскизные варианты были, там и какие-то черновые наброски художников. Вот это художники города Набережные Челны, художники Заинска, Лениногорска. Күргәзмәне ачу тантанасында ерле хатынлы хәйриячеләргә карата бик күп җылы сүзләр әйтелде. Мартыновлар белән күп еллык дуслык турында Людмила Симонова сөйләде. Зәй рәссамнары Виктор Хрулев, Сергей Цыганов, кораллы көчләр ветераны Валентин Атласов истәлекләре белән уртаклаштылар. Геннадий Петровичка музей белән күп еллык дустана мөнәсәбәтләре өчен район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Зәйнең старт спорт сәламәтләндерү комплексында Илмир Бахауддинов истәлегенә грек-рим көрәше буенча турнир узды. Илмир Бахауддинов районда спортны үстерүгә яшь көрәшчеләр өчен мөмкинлекләр тудыруга өлеш керткән спортчыларның берсе иде. Келәмдә Татарстанның 12 районыннан Удмуртия республикасыннан килгән 230 көрәшче бил алышты. Ярышлар ачылышында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Грек-рим көрәшен үз итүчеләрне Зәй келәме берләштерде. Старт спорт комплексында көрәш остасы Илмир Бахауддинов истәлегенә көрәш турниры узды. Ярышлар ачылышында республика район җитәкчелеге мәрхүмнең якыннары катнашты. Район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин Илмир Вадутовичның Зәйдә спортны үстерүгә зур өлеш кертүен билгеләп үтте. Илмир Вадутович с юных лет занимался спортом по хоккею с шайбой, греко-римской борьбой. Становился призером республиканских районных соревнований. Вечная память навсегда останется в наших сердцах. Илмир Бахауддиновның әнисе Рукыя ханым үз чыгышында улының истәлеген мәңгеләштергәннәре өчен оештыручыларга, катнашучы яшь көрәшчеләргә рәхмәтен белдерде. Ярышларда Татарстан район шәһәрләреннән һәм Удмуртияның Можга шәһәреннән 12 командада 230 көрәшче бил алышты. Яшь көрәшчеләрнең һәркайсы җиңү дәрте белән яна. Тренерлар исә үз көрәшчеләренең имгәнмичә матур алымнар күрсәтеп чыгыш ясаулары өчен җаната. Бил алышуларда һәркайсы яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп җиңүче һәм призер булды. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. 2025 елның 1 ярты еллыгы өчен Зәй фуклары һәм Новый Зай район газеталарына язылу дәвам итә. Зәй яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам, сау сәламәт булыгыз.